Зейде яшәүче Хәнифә Пасмурова яшеллек моторлыкка гашык ханым. Аның йорт алды иртә яздан көзгә кадәр шау чәчәктә утыра. Аллы гөлле петунияләр, яран гөлләр, затлы эустомалар, гортензия үстерә хуҗабикә. Табигатны, чәчәк гөлләрне ярату аңа кечкенәдән килгән. Җирне яратырга кирәк. Үзенчәлекләрне, чәчәкләрне яратырга кирәк. Мин аларны бик яратам, мин авыл баласы. Аларны карап, аларны үстергән җирдә үскән балам. Шуңа күрә мин аларны һәрвакыт үстерәм. Өйдә дә, бакчада да. Бөтен җирдә чәчәкләргә игътибар бирәм. Хәнифә ханымның бакчачылык эше гыйнвар айыннан башлана. Җәй өчен кайбер чәчәкләрне, помидор, бурыч кебек яшелчә рассадаларын кыштан әзерли. Помидорларның да төрле сортларын үстерә ул. Пасмуровлар бакчасында кыяр исә май аенда ук уңышы белән сөендерә башлый. Без также помидорларны, хәзер алар үзләренең срокларын уже отслужили, как говорится, хәзер урамда инде. Хуҗабикәнең суган белән сарымсаклары да мул уңыш биргән быел. Аларны Хәнифә ханым ныклап кибеп беткәнче бушап калган теплица эченә урнаштырган. Дөрес итеп киптереп кышка саклау өчен аерым ысулы да бар. Вот так плетем. Вот. Они сейчас пока еще сырые, как-то не очень-то. И вот так получается. Косичка красивая. Мотор итеп чәчәкләр тәрбияләүдән кала Хәнифә Пасмурова тавыклар да үстерә. Гади булмаган үзенчәлекле яшел йомыркалар салучы тавыкларга кадәр бар хуҗалыкта. Вот эти несутся зеленые. А эти несутся коричневые, темно-коричневые, а белые несутся. Хәнифә ханымның йорт эчендә дә гөлбакча, тәрәзә саен гөлчәчәк, хәтта цитрус агачларына кадәр бар. Вот. Это мандарин. Вот мандаринчики. Вот. Они такие маленькие. В декабре будут красивые, большие. Мандариннары кибетнекеннән аерыла. Вак, әшкел тәме бар ди хуҗабикә. Агач аерым игътибар сорамый. Иң мөһиме урыннан урынга күчермәскә кирәк икән. Әфлисун, лимон агачлары үзләренең җимешләре белән кыш айларында сөендерә ди. Адилә Брханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.